Минем бабайым Тучин Фазыл Сабир улы. Минем бабайым Мөхәммәтшин Садык Мөхәммәтша улы. Минем Рәфкат бабамның абысы Сәгъдиев Габдуләхәт Хади улы сугышның беренче көннәрендә Курская дуга якларына фронтка алына. Минем карт бабаем Хамадянов Иниятулла Насибулла улы. 1941 елда Кызыл армия сафларына баса. Минем ерак бабам Газетдинов Вәҗетдин Газетдин улы Бөек Ватан сугышына китәм. Минем әбиемнең әтисе карт бабаем Җиһаншин Мәбәрәкшә Җиһанша улы озын авыр сугыш юлы үтә. Минем дә бабаем Кадыров Фахир Кадыр улы Бөек Ватан сугышы инвалиды, разведчик-танкист. Минем карт бабам Махсум Хабибулла улы Бөек Ватан сугышынан башынан алып архага кадәр катнашкан. Минем әниемнең бабасы Аюпов Мустафа Фин һәм Бөек Ватан сугышында катнашкан. Бер кемдә бер нәрсә дә онытылмасын.